Şiratdагы матур кытлау сәламнәрен без зур Ширклей авылына юлларбыз. Бүген хөрмәтле якташыбыз Мәвлүдә Алимҗан кызы Аюпова үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы ала. Аның иң кадерле һәм иң якын кешеләре бәйрәм иртәсен матурлап, җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. Беренчеләрдән булып, уллары Үмәр һәм Усман кытлап китерләр. Яраткан әниебез, күрәсеңме, нәни улларың да үсеп җитте. Бүген юбилей бәйрәмендә үзең дә таң кала торгансыңдыр. Беребезгә 11, икенчебезгә 4 яшь кенә вакытта синең пар канатың сынып, бер ялгызың безне куеныңа кышып калдың. Бер генә дә җилләр тидермичә, ышыклап, бар хәсрәттән яклап, юклык күрсәтмәскә тырышып үстердең. Безнең әниебез изге күңелле кеше. Безне укытырга, кеше итәргә тырышты. Бер кайчан да байлык артыннан куылмады. Шулай да җитеш, мул, тату гаиләдә үстек без. Эше авыр булуга карамастан, без укудан кайтуга һәр вакыт җылы, пешкән ашлары көтеп торды. Өйдә һәр вакыт чиста, пөхтә иде. Без бик күп узган вакытыбыз турында уйланабыз. Һәм үзебезнең вакыт-вакыт тупас булуыбызны да аңлыйбыз. Кадерлебез, без беләбез, ялгыз бала үстерү ул шикәргә тулы көннәр түгел, ә инде әше күз яшьләре түккән бик күп мәлләрдә. Бер кайчан да син безгә ямьсез сүзләр әйтеп күңелебезне төшермәдең. Яшүсмер чакта холкыбыз да әйбәтләрдән булмагандыр. Ләкин син чын аналарча барысына түзеп, бездән кеше тәрбияли алдың. Ялгыш рәнҗеткәннәребезне үпкә тотып, озак исеңдә калдырма. Онытырга тырыш җаныбыз. Һәм алда безнең хөрмәткә, мәхәббәткә төренеп яшә. Без сине бик нык яратабыз. Сине бер генә кышып бүген котлыйбыз. Эх, әниебез, белсә идең, күкләргә менәр идек. Синең матур юбилейга йолдызлар бирер идек. Яшә, әниебез, озак кына, картаерга ашыкма. Син кирәк тә, терәк безгә. Син бит өйнең яктысы. Кытлы булсын яратканыбыз юбилейең. Бирсен Раббым бары саулыгың. Кирәк кадәр истәп бирсен иде кадерле безгә безнең байлыгын. Бүген инде үзебез дә без егет. Үсеп җиттек, хәтта тоймадың. Бер кайчан да безнең өчен җаным мәхәббәтсез ана булмадың. Бирдең безгә ни бар җылыңны син. Безнең чират җитте сөяргә. Безнең әни иң гүзәле диеп, бар җылыбыз сиңа бирергә. Теләкләребез бик күп алар әни. Барысын да сөеп юллыйбыз. Синең хакта, бары синең өчен алда яшәргә дип уйлыйбыз. Хөрмәтле Мәвлүдә Алимҗановна, яраткан балаларыгызның матур музыкаль бүләгендә бәйрәмегездә кабул итегез. Бәхетле булыгыз.
Devam etamiz. Zor Çirkli ovulunda tuğup isken milletteşimiz Mevlüde Alimjan kızı Ayupova'nı 55 yaşlı jubileyi bilen ihlastan Sızrın şehrinden opası Naile, Moskovdan opası Daniya jiznesi Ferit gailesi bilen, plemennicisi Meryem gailesi bilen kıtlılar. King көңіллі, nık ihtibarlı, ılı yürekli yakınımızın yazmışı jırlarda jırlanğanday bir ukkına tigiz bulmadı. Gadi oğul balasının başlarına jeterlik sınavlar salıngan bulgan. Мәхәббәткә тулып гаилә кырып, яшәргә генә дигәндәй, бары 34 яшында ултыл калып, 2 улын ялгызы тәрбияли башлады. Аларга ата да, ана да була алды дияргә кирәк. Акыллы, үзе шикелле бик күркәм хылыклы уллар үстерәлде ул. Сынаулар аны бүгенге көнгә дә калдырмый. Әле 2 ай гына элек кадерләп караган әнисе Әминә апаны да җирләргә туры килде аңа. Бердән-бер таянышы, Жан сирдәшчесен югалту да аңа бик авыр булды. Сабырлыгын гына Ходаем насып кылсын. Якыныбыз бик уңган, тырыш, сабыр, аның кулыннан килмәгән эше дә юктыр. Кадерлебез, 55 яшеңә җитеп, син тормышның 55 төрле сынавыннан уздың. Берсе алдында да сынмадың да, сыгылмадың да. Шуңа күрә без синең белән горурланып, төрле яктан да сине үлге итеп барчасына куябыз. Раббым Алла сиңа алда бәлә-казалар күрергә язмасын. Кадер-хөрмәткә теренеп, якыннарың янәшәсендә бәхеткә күмелеп, 100 яшькә кадәр яшә. Без сине бик нык яратабыз. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл кешеләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны. Бар таныш, һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шау-гөр килеп өегезгә, бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. 1000 яшә якыныбыз, бары шатлык белән, өләшеп, тик бәхет безләргә. Кадерле Мәвлүдә Алимҗановна, шын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Туган көнегез кутлы булсын. Бала аныкларыгыз һәр вакыт хөрмәт һәм мәрхәмәт белән сезгә карасыннар. Кебергәләп, ак бәхетләр тели сиңа, тели һәр йөрәк. Кояштан нурлар насибә сиңа иртәдән. Кошлар котлау җырына җырлый сине иркәләп. Кояштан нурлар насибә сиңа иртәдән. Бәхет балкый бүген синең көләш йөзеңдә. Җыелганга җан дусларың табынып күренә. Кояштан нурлар насибә сиңа иртәдән. Кошлар котлау җырына җырлый сине иркәләп. Кояштан нурлар насибә сиңа иртәдән. Кошлар котлау җырына җырлый сине иркәләп. Гөл чәчәкләргә күмелсен барыр